Халкыбыз элек-электән мәрхәмәтле, ярдәмчил булган. Кеше хәсрәтен уртаклашу, авыр чакта ярдәм итү күркәм гамәл. Лисичанск шәһәре халкы өчен техникумда укучылар халык телендә буржуйка дип аталучы мишләр ясау белән мәшгуль. Миш ясарга техникумның производствога өйрәтү мастеры Евгений Басорин өйрәтә. Задание получили от нашего директора Игната Борисовича. Сначала изучали материал, как должна быть выглядеть, какие технические условия, там горело, чтобы на угле. Достаточно длительный срок. КПД хороший был и прогрев помещений хороший был. Егетләрнең чын күңелдән тырышып эшләгәннәре күренеп тора. Махсус киемнәрдән техника куркынычсызлыгы кагыйдәләрен саклап, бер мич артыннан икенчесен ясап, тудырып кына торалар. Эретеп ябыштыручы һөнәрен үзләштерүче икенче курс студентлары тимер мишләр ясауда бик теләп катнашалар. Biz Stüdentlar Soветы техникум студентлары барыбыз да бергә ярдәм итүче акциясына катнашырга булдык. Лисичанск шәһәрендә яшәүче халыкка ярдәм итү үзеннән мастерыбыз Евгений Петрович Басорин белән тимер мишләр конструкциясын яптык. Әлеге мишләр күчереп йөртергә мөмкин булган, күмер белән ягылып торган мишләр, әлбәттә безгә теләкләрне тормышка ашыруда безнең мастерыбыз ярдәм итте. Без ясалган мишләр яхшы һәм файдалы булыр дип ышанып калабыз. Райондашларыбыз ясаган мишләр өйләренә генә түгел, күңелләрен дә җылытсын иде. Найля Салахова, Динар Нуртиров, Муслим телевидениесе.